Hayırlı erте, Tataristan Devlet Televizyonunun yanılıkları çıkarılışını başlayıp stüdiyada Anya Gıbadullina bizden bugünkü çıkarılışta. Kişikmesden yerdem kerek qırtqış bijeklerden ziyan көрген iginlerini soqlap kalıp bulur mu? Kişi Şınlı'nın ulu suyunuşu Şüperli rayonunda xoliqtırışlığı hem yerdemi bilen oğlunun iman yerti yanartıldı. Nikolay nefis filmini Tataristan'daki hem Россия tübeklerindeki 150 kinoteatrda qarab bulaşaq. Шығарылышыбызны hava atırışından başlayыбыз. İyun ayının soңғы atnasına kirdik. Bugün 26 iyunda sinoptiklar urını bilen yağmur farazlı jel yakın шығыштан tezligi sekunduna 3-8 metrga kadar күшейішен. Күндіз hava temperaturasının 19 gradusqa kadar жылы болуы күтілі. Басу қырларда күзетілген вазғият игеншілеріні хауаға сала. Бүгін игенлер қыртқыш бижекlerden зиян көрі. Оларның ғадеттегіден көбірек болуын Россия ауыл хожалығы үзәгі идарәсе хизметкерлері де раслы. Ижат түркіміміз олар білен біргелікте басу қырларының тұрышын күзден кешірді. Россия ауыл хужалығы үзәгінің Оқтаныш районы бойынша бөлігі жетекшісі Әфкә Сәрвәров ұжымнарына мақсус жайланма білән текшірі. 1-2 сілтәнуге аның үші қыртқышлар білән тула. Бұйыл оларның ғадеттегіден көбірек болуы жетекшіні хофаға сола. Олдағы күннігіне ішкәртілген Оқтаныш агрофирмасының бұршақ басуында хәлләр яқшы, башқа басуларының тұрышы бұршылырға мәжбүр ете. 42 yıl bu avul hocalarında yaşlar bu kadar tilerini kurgan yok idi bırşak basığında. Yem yaşır, saçak bilen olğaçtan uç bilen cihip olmalı tilerini. Biz hamanda indi nersedir kütübüz. Вредная черепашка, икмәк қыңғызлары әлігі исемлікне тағын давам етерге була. Бу басулар әлігі құртқышларының хüjümіне душар болған. Вақытында ішкәртмәгәндә игеннәрдән уңыш алып булмауы күн кебек ачык. Ағымдағы ел игенчеләр өчен зур сынау елы булды. Шуңа күрә игенчеләрдән зур тырышлык таләп ителә. Авыл хуҗалыгы культураларының уңышы хуҗалыкта шешүлекләрне ничек тәрбияләүгә бәйле. Регина Саляхова, Ләлә Зайнуллина, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары, Оқтаныш районы. Шығарылышыбызны Татарстанда нәшр ителүче газет, журналларда игътибарга лайыклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Сүзне журналист Миңназим Сәфәровка бирәм. Hayırlı kün muhterem televizyon karşılar. Tatar matbuatın күзәтүне devam итәбез. Табигать быел үзенең сынауларын өстәп бирә. Игеннәргә һәм яшелчәләргә зыян салган каты кыраулардан соң республикага тагын бер афәт килеп иреште. Урманнарны парсыз ефәк күбәләге кортлары басты. Әлеге проблеманы Шәһри Казан газетасы беренче битенә чыгарып биргән. Анда язылганнардан аңлашылганча, кышның җылы килүе һәм язның иртәләве әлеге кортларның күпләп үрчүенә китергән икән. Татарстанның күпчелек районнарында әлеге афәткә каршы туру чаралары күрелсә дә, кул җитмәгән урыннарда байтак. Шунлыктан урыны белән агачларның кыры ботакка калуы халыкны хафага салган. Әлеге хәлләрне ахыр заман билгесе дип фаразлаучыларга булай дип кенә әйтәсе кала. Ничек кенә булса да, үз күңелләребезгә кырт керүдән сакланыйк. Татарстанда 158 бала бердәм дәүләт имтиханын 100 балга тапшырган. Шәһри Казан газетасы журналисты шундый укучыларның берсе, Сабар районының Тимершык урта мәктәбен тәмамлаучы Айлия Хаҗиева турында язма биргән. Татар теленнән халыкара олимпиадада җиңү яулаган Айлия рус теленнән дә 100 бал җыйган. Татарстанда рус телен тиешенчә өйрәтмиләр дип шау-шу куптарып йөрүчеләрнең авызын менә шулай томаларга кирәктер. Киләсе елда Казан белән Түбәнкама арасы 1 сәгатькә якынаячак. Түбәнкама һәм Шаулы шәһәрләрен урап узу юлын нәкъ шушы вакытка тизеп бетермәкчеләр. Татарстандагы иң зур һәм иң әһәмиятле төзелешне ватаным Татарстан газетасы журналисты үзе барып күргән. Безнең халык белеп әйткән: сукыр булса да кыз булсын, әйләнеш булса да юл булсын. Авылда эшләргә барыннан да бигрәк механизаторлар, сыер савучылар, агрономнар, зоотехниклар җитми икән. Сәбәп нидә? Газета журналисты төрле яктан килеп әлеге сорауга җавап эзләгән. Бу урында мәгълүм спектакльдәге биби сүзләре белән генә каплап куясы килә. Үзләре җүнләп эшне оештыра белмиләр дә, аннары белгечләр җитми дип зарланалар. Нишләмәк кирәк? Без бит бөтен проблеманы да артыбызга килеп терәлгәч кенә хәл итәргә өйрәнгән халык. Идел яшьләр журналында исә минем ихтиярымны Сөембикә ханбикәнең хушлашу карашын
киндерге төшергән яшь рәссам Елена Сейитбагина белән әңгәмә җәлеп итте. Кызым үсә барган сайын милли тамырыбызны барлый башладым. Игътибарымны татар тарихына юнәлттем, ди яртылаш татар ханым. Шагыйребез Дәрдмәнднең сөт калыр, ватан китәр дигәненә бер ачык мисалдыр бу. Уңышлар телик Санкт-Петербургта яшәп иҗат итүче үзебезнең рәссам Елена Әнвәр кызына. Үз телебездә нәшер ителүче газета-журналлар укудан тәм табып яшәүчеләрдән булсак дигән теләктә бүгенге сезнең белән саубуллашам исәнлектә күрешик. Казанда Микулай этно-триллерын тәкъдим иттеләр. Бу вакыйга уңайыннан иҗади команда Казан сәүдә үзәкләренең берсендә теләктәшләр һәм чакырылган кунаклар катнашында ябык күрсәтү уздырды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Вот здесь мои родители. Крашен Ирата турында Микулай психологик триллеры киң прокатта Беренче республика фильмы буларак таныла. Микулай йөкле яшь хатыны, өлкән яшьтәге әти-әнисе һәм аны чиксез хөрмәт иткән авылдашлары белән бәхетле гомер кичерә. Бер вакыт аларның авылларына үзен Микулайның улы дип раслаучы Степан килеп төшә. Идеаль тормыш җимерелә башлый. Менә шушы нигездә иң җитди, иң безне оештыра торган, иң фәлсәфи зур проблемалар, дөньяви проблемаларны аларны ничек менә җиткерергә яшәргә, яме? Һәм ул менә шундый юл тапкан триллер аша, жанрның яңалыгы аша безнең фикерләр яшь тамашачының җаннарына да барып җитер дип өметләнәбез инде. Фильмның төп үзенчәлеге Мәскәү актерларының катнашуы. Төп рольдә Микулай ролен бик яхшы башкарган Виктор Сухоруков. Аларның бик тәҗрибәләре зур. Һәм ул бөтен тәҗрибәсен туплап, 40 ел кинода төшкән кеше, ул шуны хәллек ювелирный ниндидер әйбер белән эшли кинода. Һәм андый авыр булды дип әйтеп булмый. Җиңел булды дип әйтеп була. Һәм әлбәттә инде аларның кинога керткән өлешләре, Виктор Иванович Сухоруковның кинога керткән өлеше ул чиксез, ничек ул безне күтәрде, безнең фильмны күтәрде, Татарстанның кинематографын күтәрде. Әйтеп бетергесез ни өлеш кертте. Режиссер сүзләренчә, фильм илнең 150дән артык кинотеатрында барачак. Искәндәр Гамалдинов, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яулыклары. Чыгарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга бу атнада узачак чаралар афишасын тәкъдим итәбез. Хәерле иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. 29 июнь көнне Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының 90 еллыгына багышланган Тинчуринда кунакта дип исемләнгән экскурсия квест уздырыла. Биредә балаларны төрле кызыклы уеннар, театр камера оркестры артистлары белән бергә күңелле музыкаль тәнәфес көтә. Шулай ук теләк белдерүчеләр әкият геройлары белән истәлеккә фотога да төшә ала. Башлана иртәнге унда. 29 июнь көнне Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында «Яратам, бетте китте» спектакле. Җиләкле Алан авылында тыныч салмак кына тормыш кичергән өч картның дөньясына мәхәббәтнең ни икәнен дә аңламаган Гөлия белән роман бәреп керә. Фаил картны әлеге күренеш борчуга сала. Җир бию белән үрелеп барган әлеге спектакль бетеп баручы авыл проблемасы мәҗбүри кушылган гырыф-гадәтләр темасын алгы планга чыгара. Нәтиҗәдә гашыйкларның мәхәббәт тарихы ничек тәмамлаганын беләсегез килсә, спектакльгә рәхим итегез. 9 июнь көнне Әтнә Татар дәүләт драма театрында Акчарлаклар спектакле. Иделнең ике як ярында урнашкан ике колхоз һәр даим көндәшлек итә. Беренче колхозны Вилдан җитәкли. Аның колхозында алдынгы сыер савучы Зәйтүнә эшли. Каршы як ярдагы колхозны тракторчы Зиннәт җитәкли. Зәйтүнә һәм Зиннәт арасында барлыкка килгән хис-тойгылар Вилданны пушаманга сала. Мәхәббәт хисләре нәрсә белән тәмамланыр? Бу турыда спектакльне карап белерсез. Хәзинә милли сәнгать галереясында Совет чорын чагылдырган күргәзмә 30 июльгә кадәр дәвам итә. Биредә төрледән-төрле скульптуралар, үзенчәлекле рәсемнәр тәкъдим ителгән. Барлык теләк белдерүчеләрнең шагыйрь Муса Җәлилнең тормыш юлын, иҗатын чагылдырган музейга чакырып калабыз. Биредә уникаль экспонатлар тәкъдим ителгән. Шагыйрьләрнең язу өстәле, шәхси китапханәсе, фотоальбомнары һәм башкалар. Башкалабыз Казанда хәрәкәттә бәрәкәт дип исемләнгән проектның яңа сезоны старт алды. Быел дәресләр Галиәскәр Камал театры бинасы янында атнаның пәнҗешәмбе көннәрендә узачак. Алар татар телендә алып барыла. Теләк белдерүчеләр бирегә рәхим итегез.
Быйыл уйладык икенче программа. Әгәр дә теге узган елларны булса инде ул спорт биюләре дә инде йога да булды, төрле паркларда да эшләп карадык. Быйыл инде безнең максатыбыз менә Себер татарлары биюләре белән таныштыру. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар шулар иде. Үзегезне рухи яктан үстерәсегез килсә, концертларга, спектакльләргә, күргәзмәләргә рәхим итегез. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Яңалыклар чыгарылышын дәвам иттерәбез. Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театры үзенең 35-нче театраль сезонын тамамлады. Ул нинди форматта узды һәм быелгы театр сезонын нәрсәләр белән истә калды? Бу турыда Искәндәр Гыймалтдинов репортажында. Бүген Кариев театры кәнфит фабрикасына әйләнде. Һәм сезон ябылышында ул кунакларын һәм тамашачысын кәнфитләр белән сыйлап та алды. Артистлар режиссер Илдар Гатауллин белән бергә тамашачыларга иң тәмле театр десертларын тәкъдим итте. Ябылу чарасында балалар һәм олылар спектакльләрен әзерләү буенча тылсымлы конвейерның ничек эшләүе турында сөйләделәр. Дөресрәге, сәхнәдән Кариев театрының соңгы 5 елда башкарган эшләренә нәтиҗә ясалды. Biz менә ел дәвамында һәр буын артистларыбызның юбилейларын да искә алдык. Шул ук вакытта алар белән бәйле тарихлардан торган кичәләр дә оештырдык. Һәм әлбәттә инде премьералар чыгардык, гастрольләргә, фестивальләргә йөрдек. Һәм театрыбызның проектларында оештырдык, эшләдек. Без бик шатланып, күтәренке күңел белән бүген ябылу тантанасына, 35-нче сезонны ябылу тантанасына җыелдык. Һәм киләсе елга инде планнарыбызны төгәлләштереп билгеләп куйдык. Юбилей кичәсе татлы форматта узды. Зур залда балалар һәм яшьләр өчен бәйрәм тамашасы тәкъдим ителде. Искәндәр Гыймалтдинов, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Соңгы елларда авылларда яңа мәчетләр барлыкка килә, элеккеләре төзекләндерелә. Бу изге эшләрнең күбесе халык ярдәме һәм авыл дип җан атып яшәүче җитәкчеләр ярдәме белән башкарыла. Шушы көннәрдә Чүпләре районының Кече Чынлы авылы халкы да Ихлас мәчете яңартылуын бәйрәм итте. Татарстанның Чүпрәле районында урнашкан Кече Чынлы авылында 1917 елга кадәр 9 мәхәллә була, 9 мәчет эшли, гыйбадәтләр кылына. Әмма билгеле сәбәпләр аркасында мәчетләр җимерелә яисә башка максатларда кулланыла башлый. Вәзгыять бары тик 80нче еллар ахырында гына үзгәрә. Авыл аксакаллары җыелып, җирле җитәкче Борис Гафуровка мөрәҗәгать итә һәм әлеге авылда 2 мәчет ачыла. Шуның берсе Мидхәт мәчете, икенчесе Ихлас. Ихлас мәчете бүген төзекләндерелгәннән соң яңадан ачыла. Тантанага 2 мәхәллә халкы, илнең төрле төбәкләрендә яшәүче авылдашлар, дин әһелләре җыелды. Бу мәчетнең беренче нигез ташы 2003 елда салынган иде. Шушы елның 2003 елның ноябрь аенда беренче азан тавышы ишетелде шушы мәчеттә. Шуннан бирле инде шул мәчетебезнең ишеге ябылганы юк. Димәк, һәр вакыт ачык ишекле иман йорты төзелгәнгә быел нәкъ 20 ел. Мәчет ул безнең милләтебезне, телебезне саклап калуның зур бер өлеше. Мәчетле авылда, динле авылда яшьләрнең әхлагы югарырак булыр дип уйлыйм инде. Кече Чынлы җирлегендә үсеп килүче буынны рухи, әхлакый яктан баетуга дини белем тәрбия дә үзелешен кертә. Мәчетне яңарту бигрәк тә киләчәк буын өчен кирәк. Бу мәчеттә, әлхәмдүлиллаһ, дини дәресләр алып барыла. Мин шушы дини дәресләрне алып барам, әлхәмдүлиллаһ шөкер. Укытучы апаларыбыз йөри бүгенге көндә яшь буында әкрен генә дингә тартыла. Иман йорты, мәчетләр гомер-гомергә халык көче һәм тырышлыгы белән салынган. Хәзер дә шулай. Мәчет төзелгән вакытта мөселманнар бу игелекле эшкә битараф калмый, кулыннан килгән эшләргә булышырга тырыша. Мин шул авылда туып үстем. Авылыбыз бик бай безнең, бик зур. 2 мәчеткә иябез. Көндә безнең авылда намаз, азан әйтәләр. Без халкы бик бәхетле дип саныйм без бу авылларны. Бәхетле авыл халкының шатлыгын уртаклашуда катнашкан район хакимияте башлыгы, шулай ук Диния нәзарәте исеменнән дин әһелләренә, иганәчеләргә рәхмәт хаты тапшырылды.
Украина җәмгыяте җитәкчесе Борис Аппаулы Гафуров. Авыл күрке мәчет күрке халык дип искәртте үз чыгышында Марат Гафаров. Ә биредә чынлы мәчетләренең азан тавышы белән буыннан буынга тәрбияләнгән иманлы эшчән халык яши. Бүгінгі күнде қожалық ол біздің районда ғана түгел, республикада да алдыңғылар ретінде. Һәм менә быел буны Кіші Чынлы авылында біздің мәдәният йорты ремонтланды. Моның өчен дә безнең рәисебезгә Рөстәм Нурлаевич Михановка бик зур рәхмәт. Һәм инде менә быел шулай күл ясалачак, монда чишмә төзекләндереләчәк. Санап кителгәннәре киләчәк эше, әмма башкарылганнары да бихисап. Яңартылганнан соң Ихлас мәчете тагын да иркенәеп, уңайланып киткән. Бу мәчеткә тотындык 10 мартта ремонт ясарга инде. Шундан бирле без һәр көн иртән кичкә кадәр Борис Аппаулов белән бергә киңәшеп, менә шу мәчетләрне ни формада, ничек матур була икән дип киңәшеп эшләтергә тырыштык инде. Аллаһы Тәгалә яраткан бәндәләренә генә мәчетләр төзү торгызу мөмкинлеге бирә дип вәгазьләде намаз алдыннан мөфти хәзрәтләре. Әлбәттә, ул зур бәрәкәт, чөнки ике мәчеттә дә дуа укыла, намаз укыла дигән сүз. Шуның өчен бәрәкәт тә килер. Мисал өчен бер тапкыр Хузайфа ибн Яманидан сораганнар, син үз кызларына нәрсә калдырасың? Мин аларга Вакыйга сурасын укырга куштым, өйрәттем. Шуңа күрә алар өчен кайгырмыйм дигән. Ягъни шуңа күрә дуа белән яшәргә кирәк, дуа белән яшәсәк, җаныбыз да тыныч була. Иман йортларын кайтаруны башлап йөргән Борис Гафуровка мәчет төзи башлаган елларда шелтәләр дә белдерелгән. Гомере буе туган авылы өчен, авылдашлары өчен жан атып яши ул. Халык белән мөнәсәбәт бик яхшы. Без бердән-бер районда мөстәкыйль хуҗалык булып калдык. Инвесторларсыз терлekçilik бик көчле бездә. Бүгенге көндә 3200 баш мөгезләре терлек. Шуның өстенә авылда гына 2000 баш терлек артык. Иң күп. Без уларга булышабыз терлек азыгы белән 100%, 100% белән и яшәргә мөмкинчелек бирәбез. Хезмәт хаклары бездә зур. Бу ел гына 5 айда 22% хезмәт хакы артты. Уртача 54 мең. Менә бу елга сыйылда 22% артты. Яшәү өчен, эшләү өчен бөтен шартлар бар. Эш китә бөтен кешегә. Даже эшче куллар исеп бетмәлек, үк шауларда килә башладылар хәзер. Менә шулай яшәп ятабыз. Эше барның ашы бар. Ихлас мәчетенең яңартылып ачылуы Зөлхиҗә аена туры килде. Борис Гафуров Ихлас мәчетенең яңартылып ачылуы хөрмәтенә корбан ашы оештырган. Изгелеккә юл ача. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары өчен махсус Чүпрәле районыннан. Biz татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган проектны дәвам итәбез. Бүген сүз тарих фәннәре докторы, профессор, археолог, татар халкы тарихы буенча күп санлы хезмәтләр авторы Альфред Халиков турында. Ул Татарстан археология мәктәбенә нигез салучыларның берсе буларак билгеле. Быел аңа исән булса 94 яшь тулган булыр иде. Аның тормышы белән тулырак Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Тарих фәннәре докторы, профессор, Татарстанның атказанган фән эшлеклесе, Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясының мөхбир әгъзасы, Татарстан Республикасының фән һәм техника өлкәсендәге дәүләт бүләге лауреаты Альфред Хәсән улы Халиков. Фән дөньясында күренекле шәхес. Узган гасырның 60-нчы еллар азагыннан древняя история Среднего Поволжья, татар халкының килеп чыгышы, татарский народ и его предки хезмәтләре, башка авторлар белән берлектә язылган Казань путеводитель, археологические памятники Татарской ССР китаплары басылып чыкканнан соң, аның исеме киң катлам укучыларга да таныла. Үзгәртеп кыру чорында дөнья күргән 500 русских фамилий булгаро-татарского происхождения. Монголы, татары, Золотая Орда и Булгария. Шулай ук татар һәм рус телләрендә нәшер ителгән кем без, болгарлармы, татарлармы китаплары укучылар арасында зур популярлык казана. Альфред Хәсән улы Халиков 1929 елның 30 майында Татарстан АССРның хәзерге Нырлат районындагы Кизләү авылында туа. Казандагы 2нче мәктәпнең 7нче сыйныфында укыганда ул танылган археолог, Татарстан төбәкне өйрәнү музее хезмәткәре Николай Филиппович Калинин белән таныша. 1947 елда Казан университетының тарих филология факультеты
факультетына оқырға кіргеннен соң студент Альфред Халиков ұстазы Калинин қол астында археология фәнін жидді рәвіште үйренуге кіріші. 1951 елдан әлі студент келіш рәсми рәвіште Николай Калининнің ярдәмшісі сыйфатында Россия Фәннәр Академиясы Қазан ғилми үзәгінің тіл, әдәбият һәм тарих институтында эшли башлый. Шуннан бирле лаборант, кеше фәнни хезмәткәр, ғилми секретарь, директор урынбасары, археология бүлеге мөдире, баш фәнни хезмәткәр вазифаларында гомеренең соңгы көннәренә кадәр шушы институтта хезмәт куя. Бер үк вакытта үзе укыган университетта археология буенча гомуми курс һәм Урта Идел һәм Урал буе халыклары этногенезы буенча махсус курслар алып бара. Археология түгәрәген җитәкли, археология музейын тергезеп, шуның җитәкчесе була. Альфред Халиков үзенең фәнни хезмәтләре белән Урта Идел һәм Урал буеның борынгы тарихын өйрәнүгә гаять зур өлеш кертә. Төрки телле һәм фин-угор халыкларының килеп чыгышы һәм этно-сәяси тарихы өлкәсендәге зур белгеч буларак таш гасырдан алып 16-нчы йөзгә кадәрге дәвердә җирле халыклар үсешенең гомуми концепциясын эшли. Аның Идел буе Болгар дәүләтенең баш каласын рус ел язмаларында бийек кала дип атала килгән биләрне өйрәнүгә караган хезмәтләре аерым игътибарга лаек. Галимнәр һәм тарихка битараф булмаган күпләр Альфред Халиковның Казан каласына 800 яшь булуны избатлау омтылышын хәтерлиләр булыр. 70-нче еллар уртасында нибары 3-4 кыр сезоны дәвамында тупланган археологик материал ул чакта шәһәрнең төгәл яшен билгеләү өчен җитәрлек түгел дип табыла. Әмма шул кыска гына арада да галим тарафыннан үтә мөһим ачышлар ясала. Аерым алганда Казан ханнары төрбәсе һәм Казан ханнары һәм аксөякләрнең җәсәтләре табыла. Альфред Хәсән улы Халиковның Татарстандагы тарих һәм мәдәният истәлекләрен саклау эшенә, Биләрдә һәм Казан Кремлендә музей саклаулыклар төзүгә, яшь галимнәр әзерләүгә куйган хезмәтләрен дә өстәсәк. Бер үк вакытта галим, педагог, җәмәгать эшлеклесе булган Олпат шәхеснең күп кырлы эшчәнлеге күз алдына тулырак килеп басар. Альфред Хәсән улы Халиков 1994 елның 24 июлендә вафат була. Казан шәһәрендә җирләнә. Казанда һәм Алексеевск районының Биләр авылында аның исемен йөрткән урамнар бар. Казандагы ул яшәгән йортка истәлек тактасы куела. Берничә минуттан эфиребезне хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам иттерә. Бүген студияда кунакта узып баручы елның иң яхшы алып баручысы бәйгесендә махсус приз яулаган Нәзифә Алимова һәм бәйгенең жюри әгъзасы Татарстанның атказанган артисты Инсаф Абдулла булачак. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән-имин булыгыз.